Татар авыллары, аның кешеләре, өлкәннәрнең тормыш турындагы фәлсәфи уйланулары, ялгызлык, якты киләчәк хакындагы хыялларга бәйле истәлекләр. Бүген Камал театрында «Хуш авылым» хыял документаль спектакленең премьерасы була. Исегезгә төшерәбез, премьераның беренче өлеше узган ел декабрь аенда булды. Спектакленең авторы һәм режиссеры Айдар Җәббаров Татарстанның 20-дән артык авылында булып, анда яшәүче өлкәннәрнең сүзләрен бөтенләй үзгәртмичә сәхнә әсәре иҗат итә. Һәм ул халыкка вербатим жанрында тәкъдим ителә. Премьера 14 февральгә кадәр Камал театрының кече залында күрсәтеләчәк. Ничелештә без 70-нче еллар белән тәмамладык спектаклебызны. Һәм инде бер теге 10 елга бер вакыйга һәм бер монолог иде. Икенче спектакльдә шуның дәвамы принципы шул ук кала. 80-нче еллардан башлап бүгенге көнгә кадәр авылларның тарихларына чумдык һәм шуларны белергә тырыштык.